Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бирханова. Бүйік жеңу бәйрәм алдынан зәйлелер махсус харби операция зонасына шираттағы гуманитар ярдәмне җибәрделәр. Харбиләр өчен тутырылган 20 тонналы зур йөк машинасы 27 апрельдә Җиңү бульварыннан кузгалды. Җиңү көне алдыннан махсус харби операциядә катнашучы егетләргә Зәйдән чираттагы гуманитар ярдәм озатылды. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында шәһәр җәмәгатьчелеге җитәкчеләр җыелган. Посылкалар җыюда Зәй халкының бердәм булуын, активлык күрсәтүче оешма предприятиеләрне район башлыгы да билгеләп үтте. От нас, конечно, большой привет от всех заинцев. И, конечно, наших ребят мы ждем живыми и здоровыми с большой победой обратно. Добрый путь, хайрлы сәгатькә җегетләр. Бик зур рәхмәт сезгә, барыгызга да, бүтән катнашучыларга, бүтән зәйлеләргә, шушылай матур итеп киләчәктә дә эшләргә яшәргә язсын. Зур фурага Нива машинасы, 4 мотоцикл урнаштырганнар, посылкалар егетләр сорауы буенча әзерләнгән. Шулай ук көнкүреш кирәк яраклары, азык-төлек җыелмасы тутырылган. Егетләр өчен дип район газеталарының махсус номерлары да басылды. Зәйдән кузгалган йөкне район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин җитәкчелегендәге делегация озата китте. Адилия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Җиңү бәйрәме уңаеннан илдә хәтер бакчасы дип исемләнгән акция бара. Аның буенча Бөек Ватан сугышында һәлак булган миллионнарча совет кешесе истәлегенә агачлар утыртыла. Зәйлеләр дә бик теләп хәтер бакчасы бөтен Россия акциясенә кушылдылар. Районның оешма предприятие җитәкчеләре, идарә хезмәткәрләре игелекле эшкә кушылды. Ринат Фәрдиев исемендәге паркның икенче өлешендә агачлар утыртылар. 150 төп каен, миләш, юкә, чыршы агачлары паркта узган елда барлыкка килгән педагоглар аллеясын тагын да ямьләп торачак. Бу чарада район башлыгы да катнашты. Шул рәвешле Бөек Ватан сугышы геройлары турында хәтер яңартылды. Әлеге территория истәлекле урыннарның берсе булыр ди район башлыгы Разиф Кәримов. Зәйдә юл хәрәкәте иминлеге хакында сөйләштеләр. Комиссия утырышын башкарма комитет җитәкчесе Эмил Галеев алып барды. Комиссия утырышында юллардагы иминлекне саклауга кагылышлы мөһим мәсьәләләр куелды. Соңгы 4 айда Зәй юлларында 149 юл хәрәкәте булган. Аларда 40 кеше яраланган, 1 кешенең гомере өзелгән. Юл транспорт статистикасы белән Зәй районы буенча ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамил Гарифуллин чыгыш ясады. Юл хәрәкәтләрендә балалар җәрәхәтләнү очракларына ул аерым тукталды. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года, общее количество ДТП у нас увеличилось на 12 фактов, это с материальным ущербом. Количество ДТП с пострадавших уменьшилось на 1, количество погибших уменьшилось на 2, количество раненых увеличилось на 1. Район юлларында юл хәрәкәте очраклары алдагы еллар белән чагыштырганда кимрәк булса да, тынычланырга ярамый. Күңелсез хәлләр гадәттә каршы як полосага чыгып хәрәкәт итү нәтиҗәсендә барлыкка килә. Шулай ук исерек хәлдә руль артына утырган машина йөртүчеләрдә моңа сәбәпче була ди Рамил Гарифуллин. Утырышта шулай ук юлларны төзекләндерү, мәгариф оешмаларында, авыл җирлекләрендә юл хәрәкәте иминлеген профилактикалау турында чыгыш ясадылар. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Зәй районында автомобиль юлларын ремонтлау эше дәвам итә. Аеруча транспорт иң күп йөри торган Зәй-Сарман, Яршаллы, Зәй-Әлмәт юлларын тәртипкә китерүчеләре бара. Мирный бистәсенең шәһәр яны урамында техника эшли, юл ремонтлыйлар. Элекке асфальт өслекне алып, яңасын җәячәкләр. Биредә 670 метр озынлыктагы юл участогын төзекләндерәләр. Яңарту эшләрен автомобиль юллары идарәсе башкара. На данном участке ведется фрезерование асфальтного покрытия изношенного. В дальнейшем планируется укладка выравнивающего слоя. В дальнейшем после выравнивающего слоя будет нижний слой 7 см и верхний завершающий слой 4 см. Район буенча автомобиль юллары 418 километрын тәшкил итә. Юл төзекләндерүчеләр алдында зур бурычлар тора. Аеруча транспорт агымы көчле булган Яршаллы, Зәй-Әлмәт юлын, Зәй-Сухрау трассасының кайбер өлешләрен рәтлисе бар. Юлларның төзеклеге хәрәкәт куркынычсызлыгын тәэмин итүдәге төп таләпләрнең берсе булуын яхшы аңлый идарә эшчеләре. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Балык кыйммәткә төшәргә мөмкин. Татарстанда уылдык операциясе башланды. Ул 5 июньгә кадәр дәвам итә. Бу вакытта балыкны бары тик бер кармакка гына тотарга ярый һәм бер кешедәге ыргаклар саны 2дән артмаска тиеш. Операция дәвамында Зәй сулыкларында рейдлар үткәрелә. Шундый рейдларның берсендә безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Вы тут что делаете у нас, уважаемый?
Фамилия ваша, имя, отчество. Татарстан биоресурслар буенча дәүләт комитеты вәкилләре Росгвардия хезмәте белән берлектә рейдка чыкты. Максатлары кагыйдә бозучы балыкчыларны ачыклау, чөнки уылдык чәчү вакытында күпләп балык тоту тыела. Проверяем водные ресурсы, где возможна вероятность нахождения людей, которые в связи с нерестом незаконной рыбалки, сетями, значит, косынками и так далее, и крючками, которые, значит, более 3 и самых штук. Но пока данный момент профилактические мероприятия рыбаками провели, везде имеется порядок. Есть охотничье ружье и прочее? Нет, такой нет. Я люблю вот так, удочкой. А у тебя тут еще удочка? Ну, это не пользуешься. Балыкчыларның транспорт чараларын тикшерәләр, тиешле документларын сорыйлар. Бу көнне Аксар, Югары Шипкә, Бигеш авылларының сулыклары контрольгә алынды. Яр буенда балык чиртеп утыручылар бар, закон бузучылар күренми. Балык тотуда йәтмәләр, капканнар, утлы һәм пневматик корал куллану рөхсәт ителми. Бу вакытта балыкны бары тик бер кармакка гына тотарга ярый һәм бер кешедәге ыргаклар саны 2дән артмаска тиеш. Закон бузучыларга штрафлар түләргә, шулай ук җинаять эше кузгатылырга мөмкин. Операция тәмамланганчы, ягъни 5 июньгә кадәр сулыкларны күзәтүне дәвам итәчәкбез ди белгечләр. Соңгы 4 айда Татарстан биоресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре республика сулыкларыннан 573 законсыз тоту коралы алды. 24 административ хукук бузу очрагы ачыкланган, 5 җинаять эше кузгатылган. Үткән атнада 7-нче мәктәптә Ожаган хәрби-патриотик уеннарының район этабы узды. Һәр мәктәп командасы быелгы Ожаганда хәрби әзерлек дәрәҗәсе, физик мөмкинлекләре белән бер рәттән илебез тарихын белүләрендә тикшерделәр. Бу муниципаль этапта җиңүчеләр исә Зейданның зона этабында яклаячак. Талгын музыка хәрби вальс белән башланды. Мәктәп укучылары арасында узган Ожаган хәрби-патриотик уеннары. Шараның тантаналы ачылышында укучыларны район җитәкчелеге, Мәгариф идарәсе, хәрби комиссариат вәкилләре сәламләде. В нашем детстве тоже была зорница. Я помню вот эти ощущения, вот этот командный дух, вот эти трудности и радости победы. Я вам очень завидую, что вот ваше поколение опять вступает вот в эти военно-патриотические игры. Бәйге берничә этапта узды. 2 яшь категориясе, кечкенәләр һәм өлкәннәр ярышты. Быелгы Ожаганда сорауларга җаваплар биреп, Россия тарихын белүләрен дә тикшерделәр укучылар. Шулай ук хәрби әзерлек дәрәҗәсе буенча да көч сынаштылар. Калашников автоматын сүтеп җыючы егетләргә дә күзе ярмый. Разборки, надо приступить. Малайлар, кызлар тирда төз ату буенча да үз осталыкларын сынадылар. Урамда ераклыкка граната ыргыту буенча да ярыштылар. Шулай ук төрле дистанцияләргә йөгерү, кулларда күтәрелү һәм башка сынауларда катнаштылар. Беренче урын алган командалар Зейданның зона этабында яклаячак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зей бөек җиңүнең 79 еллыгын каршыларга әзерләнә. Ул быел күп төрле чаралар белән билгеләнәчәк. Бөек җиңүгә багышланган бәйрәм чаралары 7 майда башлана. Бу көнне кичке сәгать 6-да энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданнан җиңү велосипедлар йөреше старт ала. 8 май көнне Иске Зей бистәсендә тантаналы митинг узачак. Ул иртәнге 10-да һәйкәл янында башлана. Бу көнне Зейның энергия стадионында спорт чаралары үткәрелә. Ә кичке сәгать 5-тә мәдәни фронт җиңү акциясе булачак. Чараларның төп өлеше 9 майда үтәчәк. Сәгать 10-да җиңү парады була. Ул Крупская урамыннан башланып, азатлык китерүче солдат янына кадәр дәвам итә. Сәгать 11-дә тантаналы митинг башлана. 12 сәгатьтә без яшәячәкбез театральләштерелгән күренеш тәкъдим ителә. Көндезге сәгать 1 яртыдан башлап мәйданда күңел ачу чараларына старт бирелә. Шумгам кавер группасы, энергетик мәдәният сарае үзешчәннәре чыгышлары булыр дип көтелә. 19 сәгать 30 минутта татар эстрадасы йолдызлары Марат Галимов, Ясмин, Владимир Васильев үзләренең ямьле чыгышларын бүләк итәчәкләр. Җиңү бульварында интерактив мәйданчыклар эшләячәк. Барыгызны да бәйрәм чараларына көтеп калабыз. 2024 елның 2 ярты еллыгы өчен Зей фоклары һәм Новый Зай район газеталарына язылу дәвам итә. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, тиз арада район басмаларына язылып калыгыз. Бүгенгә менә шундый яңалыклар иде. Якынлашып килүче бөек җиңү көне белән сезне. Хушыгыз.